Исәнмесез. Эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Ляна Ганиева. Бүгенге программада бу елның 11 айында Әлмәт районы юлларында 15 кеше хәлак булды. Кайгылы статистикага карамастан, бу сан узган чорга караганда кимрәк. Әлмәт Сукырлар җәмгыятендә 200 кеше исәпләнә. Авыруларына карамастан, оешмаларга тулы тормыш белән яшәргә ярдәм итә. Чәчәкләр салдылар һәм солдатларны искә алдылар. Шәһәрдә билгесез солдат истәлегенә митинг узды. Бу көн гадәттәгечә 3 декабрьдә билгеләп үтелә. Әлмәт районында 11 айда 15 кеше хәлак булган. Дәүләт автоинспекциясе мәгълүматлары буенча төп сәбәпләр булып узып китү, бәрелешләр һәм җәяүләрне бәрдерү булган. Кайгылы статистикага карамастан, бу сан узган чорга караганда кимрәк. Агымдагы елның 11 айында Әлмәт районында 96 юл транспорт хәлакәте теркәлгән. Аларда 15 кеше хәлак булган һәм 109 кеше яраланган. Узган елның шул ук чоры белән чагыштырганда юл транспорт хәлакәтләре саны кимегән. Авария сәбәпләре рейтингында 3-нче урында узып китүләр. Бу кагыйдәләрне бузу аркасында 13 юл транспорт хәлакәте була. Аларда 9 кеше үлә һәм 15 кеше зыян күрә. Иң күп зыян күрүчеләр булган төп юл транспорт хәлакәтләре төрләренә түбәндәгеләр керә. Бәрелешләр 52 юл транспорт хәлакәте, аларда 11 кеше хәлак булган һәм 61 кеше яраланган. Җәяүләрне бәрдерү 21 юл транспорт хәлакәтендә теркәлә, 3 кеше хәлак булган һәм 19 кеше яраланган. Үлем белән бәйле юл транспорт хәлакәтләре кичке вакытта була. Автоинспекторлар билгеләп үткәнчә, хәлак булучыларның яктылык кайтарушы элементлары булмаган. 1 февральдә Ярчалы Әлмәт автомобиль юлында Лада Калина машина йөртүче светофорсыз җәяүләр кичүеннән узып баручы 57 яшьлек хатын-кызны бәрдерә. Нәтиҗәдә ул хәлак була. 2 октябрьдә Кузайкино Нурлат автомобиль юлының 14-нче чакрымында 63 яшьлек ир-ат юлны тиешсез урында үткән вакытта 2 тапкыр машина астына эләгә. Башта пенсионер Opel Astra тәгәрмәче астына эләгә. Аны бәрелүдән каршы килгән машинага ташлый. Алынган җәрәхәтләрдән җәяүле ашыгыч ярдәм хезмәткәрләре килгәнче үк вафат була. 22 ноябрьдә Түбән Мактамада Honda автомобиле йөртүче җәяүлене бәрдергән. 78 яшьлек хатын-кыз тиешсез урында юлны аркылы чыга. Алган җәрәхәтләрдән үк урында ук хәлак була. Әлмәтнең Сукырлар җәмгыяте 200 кешедән тора. Авыруларына карамастан, оешмаларга тулы тормыш белән яшәргә ярдәм итә. Җәмгыятьтә катнашучыларның иң яраткан шөгыльләреннән берсе уку. Китапларны алар махсус китапханәдән алалар, ә хәзер аларның күзләрен телефон камерасы алыштыра ала. Он думает. На изображении показана комната. Рөстәм Мингулов күрү сәләте буенча инвалид. Ул аны тулысынча диярлек бала чагында имгәне аркасында алган. Иратка мәктәпне югары уку йортын тәмамларга һәм эш табарга комачаламаган. Технологиялар үзәше нәтиҗәсендә аның тормышы тагын да гадиләште. Смартфондагы кушымта кеше алдында нәрсә торганын сөйли ала. Ул күрү сәләте бузылган кешеләр өчен күзгә әверелә. Мин, мәсәлән, нинди баскыч икәнен белмим. Мин камераны анда юнәлтәм дә, ул миңа алтактагы язуны укый. Рөстәм Мингулов өндәмәсе аның кебек үк проблемалары булган кешеләргә ярдәм итү. Ул Сукырлар җәмгыятенең җирле бүлеген җитәкли. Оешма үзәнчелекле кешеләргә актив тормыш алып барырга ярдәм итә. Ведем социальную поддержку, социальную консультацию. Социаль ярдәм, социаль консультация, юридик консультация алып барабыз. Мөмкин булганча азык-төлек җыелмалары тапшырабыз. Социаль мәдәни төрнәкләндерү үткәрәбез. Бу мөмкинлекләрдән җәмгыять әгъзалары актив файдалана. Зөмәр Газетдинова оешмага күптән кушылган, хәтта ничәнче елда икәнен искә төшерә алмады. Күрү сәләте белән проблемалары балачактан ук башлана. Яшь барган саен ул начарлана. Меня левый глаз не коррегирует. Минем сол күзем берни дә күрми. Мин операциялар ясаттым, ләкин алар ярдәм итмәделәр. Уң күз әлегә күрә.
Кәримә Әғләбиваның да бір күзі бүтінлей күрми. Пенсионер хотынға 82 яш. Қойшандыр хотын қыз ғадәди тұрмыш алып барған. Ул үзе суқырлар жәмғиятында сәрқатип болып эшләгән. Укырга бик авыр, хәзер укый алмыйм, ләкин Аллага шөкер, бераз юлны күрәм, үзем йөрим әле. Начар күрүчеләр өчен эре текстлы махсус китаплар чыгаралар. Кайберләре кассеталарда, дискларда яки флешкаларда аудиоформатта әсәрләр белән танышуны өстән күрә. Китапларның теләсә нинди вариантын Суқырлар китапханәсендә табарга мөмкин. Андый китапның тексты гадәти хәрефләрдән тормый, ә махсус рельефлы шрифттан тора. Әлифбаның һәр символы кабарынкы нокталарының билгеле бер саны һәм урнашуы. У нас есть инвалиды, которые... Безнең өйдән чыкмый торган инвалидларыбыз бар. Алар белән телефон аша эшлибез. Алар бит аралашуны көтә. Алар сүзләренчә, безнең сөйләшүләрдән соң аларга җиңелрәк була. Хәзер 200 кеше оешма ярдәмен ала. Җәмгыятькә кушылу өчен офиска мөрәҗәгать итәргә кирәк. Фәхреддин урамы 59А адресы буенча урнашкан. Шәшәкләр салдылар һәм солдатларны искә алдылар. Шәһәрдә билгесез солдат истәлегенә митинг узды. Ул гадәттәгечә 3 декабрьдә билгеләп үтелә. Хәрби комиссариат янындагы монумент янына мәктәп укучылары һәм сугышчан туганлык иҗтимагый оешмасы катнашучылары килде. Кайберәүләр үзләренең гаилә тарихы белән уртаклаштылар. Билгесез солдатны искә алу көнендә военкоматның мемориал янында митинг узды. Сугышчан туганлык иҗтимагый оешмасы һәм 16-нчы мәктәп укучылары фронттан кайтмаган сугышчыларны искә алдылар һәм шәшәкләр салдылар. Олег Гызуддиновның үз тарихы бар. Аның гаиләсенең бер әгъзасы Илья Михайлович Клемин турындагы истәлекләр буыннан буынга тапшырыла. У моей бабушки был старший брат. Он с первых дней войны. Минем әбиемнең улы абыйсы бар иде. Ул сугышның беренче көннәреннән үк 41 елда фронтка китә. Кайдадыр Мясной Бор районында сугышларда Ленинград янында һәлак була. Әлегә кадәр хәбәрсез югалган дип санала. Ирина Павловскаяның әнисе ягыннан бабасы да Бөек Ватан сугышы вакытында хәбәрсез югалган булып санала. Дед Иван, у него было 3 детей, он ушел. Иван бабай, аның 3 баласы булган. 41 елда Совет армиясе сафларына чакырылган һәм сугыш башланганнан соң берничә ай узгач хәбәрсез югалган. Менә инде волонтерлар көне якынлаша. Волонтерлар ярдәмендә Смоленск урамнарында җәсәде табылган. 3 декабрь истәлекле дата итеп 10 ел элек кертелгән. Бу көн хәрби хәрәкәтләрдә һәлак булганнарның батырлыгы истәлегеннән мәңгеләштерергә тиеш. Юлдагы вакытны киметергә теләүчеләргә 3335 сум түләргә туры киләчәк. Алексеевск-Әлмәт участогының озынлыгы Шәле Баулы түләге автомобиль юлында 145 чакрым тәшкил итә. Транспорт габаритларына бәйле рәвештә 1 километрның бәясе 23 сумнан 75 сумга кадәр тәшкил итәчәк. Хәзер документ коррупцияга каршы экспертиза уза. Бушлай альтернатива сыйфатында Казан-Оренбург федераль трассасы буенча йөрү тәкъдим ителә. Әлмәтлеләр бозлы суга чума яздылар. Видео күрсәтү камерасы мәктәп укучыларының шәһәр күле бозында иҗат белән шөгыльләнергә карар кылуларын төшергән. Анда беренче кар ярдәмендә фигуралар ясаганнар. Коткаручылар инде берничә тапкыр кисәттеләр. Юкка боз үлемгә китерә ала. Нык салкыннар әле булмады. Һәм мондый бозга йөрү фаҗигага әверелергә мөмкин. Когда мы проведем обследование толщины, Без канлыкны тикшергәч, аның азмы күпме куркынычсыз булуы рәсми рәвештә игълан ителәчәк. Без һәр вакыт югары куркынычлы территория, ул һәр вакыт тигез туңмый. Безнең калынлыгына йогынты ясый торган төрле участоклар бар. Әлмәттә Тельманы урамындагы 47-нче йортның подвалында янгын чыккан. Ашыгыч ярдәм машинасы урам җыештыручыны хастаханәгә алып киткән. Ул төтенле бинага эләккән. Здесь сбухли полы. Ванна бүлмәсенең һәм бәдрәфнең плитәләре идәннән куба. Чөнки подвалда янгын чыкканнан соң янгын сөндерүчеләр бинаның түшәмен дә су белән тутырганнар. Беренче каттагы фатир идәннәре юеш. 2 года назад меня затопили.
сделал капитальный ремонт в течение этого года. Сейчас произошел пожар. Дворники собрали там, устроили лежанку, пьянствовали, сгорело все. Белгечләр янгының башлангыч сәбәбен тәмәке тартканда ут белән саксыз эш итү дип атады. Әлмәттә халыкара инвалидлар көненә багышланган декада старт алды. 2 декабрьдән 10 декабрьгә кадәр шәһәрдә сәламәтлек мөмкинлекләре шикле кешеләргә ярдәм итүгә юнәтелгән игелекле эшләр марафоны узачак. Шулай итеп, Туган якны өйрәнү музеенда һәм ат спорт мәктәбендә экскурсиялар үткәрәчәкләр. Сфера планетариенда «Восходящая звезда» фильмның күрсәтүен оештырачаклар. Балалар, яшүсмерләр иҗади үзәгендә уңышка адым фестивале һәм бәхеткә биредә инклюзив бал. Бу әле барлык чаралар исемлеге дә түгел. Экрандагы QR-код буенча сайттагы тулы афишага күчергә мөмкин. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар. Хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән, имин булыгыз.